Selam dostlar. Nişik keyifleriniz? Barınızda isen sağmı? Bugün layıklı hit katnaşıcıları için bik mühim gün. Çünkü tapşırı ahırında oktyabr ayının jingüşisi bilgili bulaşaq. Jingüşi sizge bilgili bulğanşa meydan.tv saytında tavuş biru aşağı bilgilene. Demek, qaysı jır layıklı hit bular? Tizden biz belirbiz. Gittik eylegiz. Jırşı güzelim cevaplı işke alıngan. Minin birinci namaz isimli proyekt uyuştururga jıyına. Birden namaz okurga iretu yavlıq beyleu boyunca master-class, viktorini hem bulekler bulaşaq. Birinci tapqır bu şara elmette. Ondan sonra Qozanda uzar deyip kütüle dostlar. İşlerin un bulsun güzelim. Kızım, bu sandıkını bir kaçan aşağı görme. Niye? Açsan bitti baş kızım, bitti. Bitti baş. Abi ne oldu bu? Oğlunun laganeti koptu bit. Abi yaşlı takıyla Tatarca ireni gerek. Yalana yak. Şum tutmun da benim o ya. Dertlikilerge iyerip eğrene bir basalı. Hey hey hey. Bu şatlıklı minutlarının sungusu bulmasalı. Hey hey hey. Basalı basalı, tüper basalı. Mahtur basuların ölen kumillerle aşalı. Basalı kara ele atına. Ayaklarım irik sözden sinagına tartılar. Abi bunun işi kişinin bulasın. Biyip. Benim bit ayaklarım biyi bilmeyi. Kungilin bile biye var. Yaşacağım varsan benim biyemezim. Aklı sitsa kulmagimni kiyermin degan edi. Hey hey hey. O'sib bo'yga jitu bilan kiyermin degan edi. Hey hey hey. Basalı, tüper basalı. Mahtur basularim bilan ko'ngillarni oshalı. Basalı, qora eli ortuna. Oyoqlarim irik sizdan sinalana tortilar. Ko'l bo'yinda sandoqashli tog'lar bor. Hey hey hey. Seni ko'rmagan qayg'udan o'la yozgan tog'lar bor. Hey hey hey. Basalı, tüper basalı. Mahtur basularim bilan ko'ngillarni oshalı. Basalı, qora eli otuna. Oyoqlarim irik sizdan sinag'ina tortilar. Bozorlarga boring mikan, xirmalar oling mikan. Hey hey hey. Sinag'ina yoring mikan, yolg'izim qoling mikan. Hey hey hey. Basalı,
Бездә кунакта дуслар, талантлы җырчы Илмир Зиянгиров. Сәлам Илмир. Сәлам Илгәрәй. Ничхәлләр? Аллаға шөкер. Мин дә ике куллап күрешергә булдым, син дә ике куллап күрешкәч. Инде узган атада тормыш дулкының айгы белән без таныштык. Һәм синең Башкортстан егете икәнен белдек. Менә шул. Менә Айгөлнең кайсы ягы җәлеп итте сине? Беләсең, без аның белән, Айгөл белән кайчандыр ярак 2003 елда Тулай торакта таныштык. Ничектер мин бер дус кызга кунакка кергәч, карым кап-кара чәчле, кап-кара кашлы бер кыз утыра. Мин карадым да, ничектер сер бирмәскә тырыштым, чыгып киттем. Әмма ләкин ул минем инде никадәр беләсеңме теге урысча әйтмешли подсознаниегә кереп утырган күрәсең. Йөрәккә бәлки кереп утырган булгандыр шул вакытта. Инде мин ничектер юллар эзләп, танышу юлларын эзләп, без аның белән әлдә истә шул Тулай торакта өстәл теннисын уйнап, шунда танышып, шунда сөйләшеп, аралашып киттек. Менә бит, ярый әле Тулай тораклар бар җәмәгать. Шулай. Элек Тулай торакта танышкан булсак, хәзер интернет аша гына танышабыз. Ни кызганыч. Ни кызганыч. Менә эстрадада дуэтлы парлар җитәрлек, шулай бит. Ни өчен сез менә дуэт буларак халыкка таныласыз? Бәлки аерым кирәктер дигән фикердә. Кем белгән әле? Без дуэт буларак кирип китүнең сәбәбе бәлки шундадыр, чөнки без ял көннәрендә дип әйтик инде мәҗлесләр үткәрү, туйлар, я булмасын банкетлар үткәрү, концертлар үткәрү белән шөгыльләнәбез. Шуңа күрә без ике мөстәкыйль алып баручы буларак безнең белән гел тавыш операторы утыра. Һәм инде менә шуннан безнең аерым җырлау да бар, бергә җырлау, дуэтлар да бар. Һәм инде менә шул дуэтны күрәсең халык ничектер якынрак иткәнгә күрә без күбрәк дуэт белән шөгыльләнергә уйладык. Сез әле җырчылар гына түгел, сез алып баручылардамыны? Шулай. Субханалла, дуслар. Менә синең өчен үрнәк булырдай гаиләле җырчылар бармы? Кемнәр алар? Бар. Мин Казан дәүләт университетында укыганда бик затлы кеше белән, Марат абый белән очрашкан идем. Ул инде безнең Билаловлар гаиләсенең укытучысы дип әйтик, вокал буенча. Менә шул Марат абый белән сөйләшкәндә мин Зөфәр абый турында да, Зәйнәп апа турында бик күп мәгълүматлар белдем. Менә шул елларда бик гади, кешелекле шәхес белән таныштым. Миңгол Вагыз улы Галиев. Менә шул кеше мине нәкъ татар халык җырларына, арияларга алып кирип китте, чөнки хәзер аңлап торабыз, халыкка ничектер тиз темплы җырлар кирәк, моңлы җырлар кирәкми, мелизматикалар кирәкми. Кыскасы, ике нотадан торган җырлар бүгенге көндә бик популяр булып китәләр дә һәм бик тиз сүнәләр. Шунысы бар. Әйтәсе килгән теләгем шул иде. Менә шул гаилә мине ничектер үзенә тартып тора. Башкортстандан карасак, анда Фәдис Ганиев белән хәзер инде аның тормыш иптәше бик Лилия апа Биктимировалар, аларның тавышлары профессиональ яктан, үзләренең тотышлары ягыннан, концертлары, аларның эчтәлекле программалары үзләренә әлбәттә инде чакырып тора. Шуннан да килешәм. Менә Инстаграмга да күчеп алыйк. Безнең күбрәк кагылышы Инстаграмга әлегә тапшыру. Менә ни өчен Инстаграмда икегезгә бер аккаунт ачтыгыз? Нишләп аерым түгел? Ул миңа калса бераз җайсызрактыр. Менә буладыр шундый очраклар, барыбер теге шундый ичне кытыклап ала торган язулар да булырга мөмкин, яисә теге мәхәббәт аңлатучы кешеләр дә булырга мөмкин дип әйтәм. Андый вакытта мин беләм күп җырчылар, таныклы җырчылар үзләренә администратор итеп я булмаса менә шул аккаунтларны алып барырга үзләренә кызлар алалар. Ни өчен кызлар? Чөнки хатын-кыз инде ул тормышта бер матурлыкны, чәчәкле, бизәкле, матур якларны күбрәк күрә торган зат буларак инде. Шуңа күрә дә инде менә шул группаны безнең төркемне дип әйтик инде нәкъ менә Айгөл алып бара. Булай аерым юк. Аерым бар, минеке үземнеке дә бар, теге килеп чыгарга, кешенең тормышын тикшерергә, ни эшли икән, кая барган икән. Башка исем астында, башка фотография белән? Юк, үземнең исем астында бөтенсе яхшы. Бик зур рәхмәт, чыннан да бик җылы әңгәмә булды. Алла бирсә, киләчәктә инде көтеп калабыз матур җырлар, клиплар. Менә соңгы клип миңа чыннан да бик ныгышады. Ул тормыштан алынган клип. Һәм инде шуннан да дөньяларыбыз түгәрәк, дөньяларыбыз матур булсын, һәм инде хәүф-хәтерләр булмасын дигән теләктә калып. Амин. Әйдәгез әле үрнәк булырдай клипка күчәбез.
Язмышлар маңгайга язылган булса да, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым, изгелек, Я Раббым, яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Дигез, сез бүген кичкенә кызны янгыннан коткардыгыз. Сез бүгенге көннең герое? Мен өзімні енді герой деп санамас едім, чөнки біз бір қызны құтқардық, ләкин қалған исән қалушылар турында әлегә мәгълүмат юк. Тәкъдиргә ни язган, беләдер бер Аллам, бәхетләр өелеп, көтсеннәр гел алда. Фәрештә канатын җәйсен юлыбызга, гамәленең яхшысы килсен алдыбызга. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым, изгелек, Я Раббым, яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Язмышлар маңгайга язылган булса да, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым, изгелек, Я Раббым, яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым, изгелек, Я Раббым, яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Ильяс Шарипов татар эстрадасының алдынгы баянистларыннан үрнәк алам дейін. Ренат Валиев, Рөстәм Рахматуллин, Айнур Фатихов уйнавын яратам. Төп остазларым консерваториядагы баян буенча укытучым Әбүзәр Фәйзуллин һәм инде әлбәттә әтием. Мин аңа барысы өчен дә рәхмәтле ди Ильяс Шарипов.
Вәлидән еш кына клипларыгызны кайда төшерәсез дип сорыйлар икән. Әвәли инде чит ил күренешләре матур булса да, үзебезнең табигатьтә искиткеч, шуңа күрә үзебездә төшерәбез ди. Әйтик, bir клибын Вәли Татарстанның Кама Тамагы районында төшергән. Андагы яр буеның гүзәллеген күрсәгез, чит ил бер якта торсын ди җырчы. Син тугышта әткәнгән, ак яулык бүләк иткән, беренче елмаюыңда шунда ук булган икән. Бәләкәйдән өйрәткәннәр фикерләргә, уйларга, күз тимәсен, субханалла, иманлысың шуңарга. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Курыкмыйсың бер нидән дә, Аллаһтан гына куркып. Балкы әле бар дөньяга, исламның нуры булып. Ирең үзлеп сөя сине, куйныңда күпме бала. Син бит якты җир йөзендә, иң бәхетле ана. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Иманың бер көлеп тора һәр кигән киемеңнән. Бар мөселманнар ярата син өчен күңеленнән. Патшаларда, дәрвишләрдә башы я синең алда. Шын мөселман кызыгына бәхетле була ала. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Айрат Сафин Мәскәү егете булса да, үзе бик авыл жанлы. Дөньядагы иң рәхәт урын ул авыл ди Айрат.
Söz indi әлбәттә Түбән Новгород өлкәсендәге Сафаҗәй авылы турында бара. Айрат хәтта авылда узган урып җыю эшләрен видеога төшереп, Instagramга урнаштырган. Дөресен әйткәндә, мин Айратны комбайн руле артында күрермен дип уйлаган идем. Сездәме, дуслар? İki bu neresi? Şanıgına min bidelle Derdigen yeget dedim Yazmışının yarsularına Bir işmezke bekide Şilge karşı şiliden Utka karşı ut dide Karşı kakan dulkınlarga Serdirimi dırgan ide Karşı şinide Utka karşı ut dide Karşı kakan dulkınlarga Serdirimi dırgan ide Sular tındı, utlar sündü, şildavallar basıldı. Kıyalık taşı günelimden koşmadı deyip talpandı. Şilge karşı şiliden, utka karşı ut dide. Karşı kakan dulkınlarga serdirimi tırgan ide. Şilge karşı şilide Utka karşı ut dide Karşı kakan dulkınlarga Serdirimi tırgan ide Kaydasın der, kaydasın ut Kaydaşıksız vuranlar Kayda minem yıl şatında Karşı alat durganlar Nerse bunlar kırıp gitsen Buranlar karşısına Şaralar dağırmın miken Yüreğim yarısına Şilge karşı şiliden Utka karşı ut dide Karşı kakan dulkınlarga Serdirimi tırgan ide Şilge karşı şiliden Utka karşı ut dide Karşı kakan dulkınlarga Serdirimi
Мәйдан каналы белән бергә оештырган бәйгенең җиңүчесен чакырдык, дуслар. Ул да булса Резидә исемле бик матур шибәр кыз. Резидә, сәлам. Исән Милгәрәй, исәнме кадерле тамашачылар. Ничек хәлләрең синең? Әйбәт, Аллага шөкер. Менә бит Резидә, ничек уйлыйсың? Гомумән менә әлеге концертка килеп җиңерме дип уйлаган идеңме? Шушындый чарада катнашып, һәм монда инде интервьюлар биреп утырырмын дип уйлаган идеңме? Шундый бар име уйлар? Мондай уйлар һич тә юк иде, шушылай торып килеп, синең концертка шушындый мәйдан телеканалына килеп, лайыклы хитта катнашырмын дип һич тә уйламаган идем. Әйтәле менә уй хис кичерешләрен сөйләп ал. Ничек соң булай? Үзеңне йолдызлар шикелле хис итәсеңме? Бик артистларның эшләре бик авыр икән аңладым. Җиңел түгел барсы дагын, но барыбер дәген тырышабыз. Кайсы яклардан син үзең? Мин Мамадыш районы Киекерекс авылыннан. О, субханалла, Сәйдәле авылдашларыңа, райондашларыңа ялкынлы кайнар сәламнар җиткер әле, әйдә. Һәм инде тормыш дулкыныңа иреңә. Мин ялкынлы кайнар сәламнарны иң беренче чиратта әти-әниемә һәм Казанда торган әти-әниемә җиткерәм һәм ирем Раилгә җиткерәм. Ай, субханалла, кайнар сәлам сезгә. Менә татар эстрадасында кемнәрне тыңлыйсың? Кемнәрнең иҗаты белән кызыксынасың? Илгәрәй, Илназ Гарипов, Фирдус Тимаев, Лесен Гимаева. Һәм җитте. Менә Мәйдан каналында кайсы тапшыруларны карыйсың? Һәм син Мәйдан каналының Инстаграмына теркәлгәнме? Әйе, мин Мәйдан каналының Инстаграм каналына теркәлгән. Лайыклы хит, клипларын карыйм. Моң дәрьясында. Шундый тапшыруларын карап барам мин. Менә Кунак бит шоу дигән тапшыру бар. Кунак бит шоу тапшыруында кемне күрергә теләр идек? Менә без гел җыелыш барганда уйлыйбыз, кайсы җырчыны чакырырга, кемдән интервьюлар алырга. Шулай да менә кемне күрергә телисең? Әйт әле безгә. Бер киңәш кенә бирү җибәр әле. Мин күрер идем Илназ Гариповны. Менә бит дуслар. Әмине. Сезне әлбәттә. Biz рәхмәт Резидә, шундый матур әңгәмә өчен. Шуннан да инде бу бер тарихка кирип калачак. Алла бирсә, шулай бит әңгәмәбез. Инде Мәйдан каналын кара, һәм инде тагын бер җиңүнең белән сине чын күңелдән котлыйм. Һәм инде кабат киләсе җиңүләрдә Алла бирсә, шулай ук алдынгы урыннарны алып, күрешләр насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт бик зур, рәхмәт Мәйдан каналына. Опа! Илнар Ганиева белән сәхнә киемнәре турында сөйләшеп алдык әле, дуслар. Барлык күлмәкләрне дә Мәскәүдә тектерәм ди җырчы. Иң яраткан төсләрем ак һәм кара. Ләкин кара төстәге киемнәрем күбрәк. Гардеробымда хәтта бер тапкыр да киелмәгән күлмәкләрем эленеп тора ди җырчы. Бер тапкыр да кызык. Күлмәкләренең бәяләре белән дә кызыксынган идек. Анысын Илнара сер итеп кенә калдырды. Әйбәт. Серле җырчының әйдәгез дуслар, серле клибына да күчеп алыйк әле. Безне сөйгәннәрне күрмибез без, хисләреннән тапта үтәбез. Буш хыяллар белән исерләнеп, бу тормыштан нидер көтәбез. Сөйгән парлар бергә яшәсеннәр, балкысыннар тормыш күгендә. Сөйгәннәргә мәрхәмәтле булыйк, сөйгәннәрнең белик кадерен. Сөйгәннәрне үксеп елатканда, ышанмасын өчен бәгырен. Сөйгән
Дилия Әхмәтшіні тормыш иптәше белән Асел исемле кыз бала үстерәләр. Җырчы өчен ул көтеп алынган сабый, чөнки яшь гаилә 7 елдан соң гына бала алып кайта икән. Хәзер кызларына 1 яшь тә 3 ай. Икебез дә гади гаиләдән булгач, бала өчен акча җыйдык. Акчаң булмаса, чит ят шәһәрдә гаиләне тәэмин итү бик авыр ди Мәскәүдә яшәүче җырчы Дилия Әхмәтшіні. Туйлар үткәч кыз бала бик моңлана үскән нигезен калдырып ят җирләргә җыйнала. Киләчәк бар гомер юлын язмышын һәм бәхетен кыз багышлай сөйгәненә аклар диеп өметен биргән вәгъдә әйткән антлар бер үк җилгә очмасын ир беләге һәм йөрәге кыз баланы сакласын. Җыйнала юлга зихеннәре тарала туган үскән нигезеннән гомергә аерыла. Киләчәк бар гомер юлын язмышын һәм бәхетен кыз багышлай сөйгәненә аклар диеп өметен биргән вәгъдә әйткән антлар бер үк җилгә очмасын ир беләге һәм йөрәге кыз баланы сакласын. Биргән вәгъдә әйткән антлар бер үк җилгә очмасын ир беләге һәм йөрәге кыз баланы сакласын. Туйлар үткәч кыз бала бик моңлана үскән нигезен калдырып ят җирләргә җыйнала. Автор башкаручы Марат Иксанов җырлаудан кала агач эше белән шөгыльләнә икән. Бу эшкә мәхәббәтне хезмәт дәресе укытучысы Мөнир абый тәрбияләде ди Марат. Нәрсәләр генә ясамый. Аеруча кыш ялары, интерьер җиһазлар ясарга яратам ди Марат. Марат, синнән мәйданлар өчен махсус мастер-класс көтәбез. Инстаграмга куерсың әле аннары, яме?
Біз лайклар қоярбыз. Яннарыңа бик еш кына килсәм дә мин, айырса да сине миннән ике адым булмый атлап җир астына, үзе ерак безнең ара, үзе якын. Ике адым булмый атлап җир астына, үзе ерак безнең ара, үзе якын. Ике адым айыра безне, ике адым бер генә кат ишетәр идем синең тауышың. Сыгылып елыйм ишетәсеңме мин яныңда, мине яныңда, ара якын әмма ерак юк җавабың. Сыгылып елыйм ишетәсеңме мин яныңда, мине яныңда, ара якын әмма ерак юк җавабың. Aramızda yırak tügel iki adım, iki adım araları iki dünya. İki adım gittin yere mengelikке, ara yakın düzme yürek sağınığa. İki adım gittin yere mengelikке, ara yakın düzme yürek sağınığa. Ara yakın düzme yürek sağınığa. Ихтибар иткәнегез бармы, дуслар? Кайбер җырчылар сәхнәдә җырлаган вакытта бер дә селкенмичә төз басып тора. Салмак җыр булса бер хәл. Менә дәртле җырга биимичә ничек түзәргә кирәк? Илнар Сабирҗановтан нәкъ шулай ди. Бию сәламәтлек өчен бик файдалы. Бигән кеше картаймый ди. Сәхнәдә сикереп биеп җырлаучы Илнар Сабирҗанов. Сандуғаш болып сайрармын тал тирек тепелерінде, өз едімәссең сарғайырмын ялғыз қалған күндерде. Сандуғашым мылым көз нұрым, мәхәббәттән мұңнары толған, бүләк болсын бұл жырым.
Сандуғашым былым бірден көз нұрым Махаббаттан мұңнары толған Бұлай болсын бұл жырым Сандуғашым былым бірден көз нұрым Махаббаттан мұңнары толған Бұлай болсын бұл жырым Сандуғашым былым бірден көз нұрым Махаббаттан мұңнары толған Бұлай болсын бұл жырым Сандуғашым былым бірден көз нұрым Махаббаттан мұңнары толған Бұлай болсын бұл жырым Сандуғашым былым бірден көз нұрым Махаббаттан мұңнары толған Бұлай болсын бұл жырым Достарым, бізде бүгін қонақта талантлы қызыбыз эстраданың болашақ яқты йылдызы Кәриме Мустаева! Алқышлар! Сызғырулар! Сәлем Кәриме, ниші хәлләрің сенің? Сәлем Илгәрей, сәлем дуслар, хәлләр шәп. Ой, субханалла. Кәриме, мен сен қолларыңна шуны бик матур қурай. Нише яштан сен шушы қурай белән шөгыльләнә башладың? 5 яшьтән. Быел шулай ук флейтада уйный башладым. Кәриме, сен нишенче сыйныфта укыйсың? 3-нче? Әйе. Ушыймысың мәктәптә булай укуы? Әйе, ошый. Ушыймы? Иртә белән торасың киләме мәктәпкә барганда? Дөресен әйт әле, әйдә. Юк. Минем дә торасы килми эшкә барырга иртә белән. Бигрәк йокылар туй бетми инде, име? Әйдә әле менә безгә берәр матур көй уйнап күрсәт әле, ә? Алкышларыңызны сездә карап кына тормагыз. Шулаймы, Кәриме? Менә ялгышмасам, син сәяхәт итәргә яратасың. Шулай бит? Әйе. Яратасың. Кайсы ил аеруча ошады һәм кая тагын барыр идең? Миңа бик Франция һәм Словения ошады. Лондонга бик зур теләгем бар. Анда Гарри Поттер музеен күрәсем килә. Чынлапмы? Әйе. Берәр әйтимме? Минем дә Гарри Поттерның музеена барасым килә. Мине дә алып барасың әле барганда, яме? Сөйләштек. Ә менә үскәч кем булырга хыялланасың, әйт әле безгә. Мин үскәч дөньяда иң тәкә атаклы флейтада һәм курайда шеф-повар уйнаучы булырга килә. Шеф-повар атаклы курайда флейтада уйнап, мин инде күз алдыма китердем. Син бер кулың белән флейтада уйныйсың, икенче кулың белән кыймак әйләндерәсең һәм инде җырлап та җибәрәсең, бәлки. Әйе, алай. Бирсен Ходай, амин дигән сәгатенә туры килсен, я Раббым. Амин, амин дигән әле. Амин, амин, амин. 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 Менә булыр Алла бирсә, һәм инде бик зур рәхмәт сиңа, Кәримә, килүең өчен. Алга таба да синнән матур көйләр, матур клиплар көтеп калабыз, ярыймы? Йә, дуслар, шагына бир бишне. О!
шатландыргыч мизгилләр килеп җитте дуслар. Лайыклы хитнең октябрь җиңүчесен игълан итәргә рөхсәт итегез. Шулай итеп, иң күп тавыш җыю нәтиҗәсендә җырчы кызыбыз Кәримә Мустаева абсолют җиңүче булды. Хей, Кәримәне чын күңелдән котлыйбыз. Киләчәк тормышында уңышлар, яңа җиңүләр телибез. Ә мин исә дуслар, сезнең белән янә бер атнага саубуллашып торам. Киләсе атнада сезне яңа унлык көтә. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй.